Исәмсез кадерле телевизор караучылар, эфирда шоу-биз тапшыруы. Инде без бүген пирамида күңел ачу үзәге каршында берничә мизгелдән монда безнең беренче тапкыр татар эстрадасы тарихында TMTV каналы үзенең музыкаль бүләкләрен тапшырачак. Хөрмәтле дуслар, инде без фойеда басып торабыз. Монда безнең берсеннән-берсе танылган легендар җырчыларыбыз уза. Һәм менә чиратта Мөнир Рахмаев безнең килеп керә. Монда кызыл келәм аша. Сәлам, Мөнир. Ничегрәк кайфлар, ничек жүгереп үттең әлеге менә кызыл келәм буенча? Бик әйбәт күңелле булып чыкты. Халык күп, яшьләр, селфилар ясыйлар, сораулар бирәләр. Әйтә, без белән төшегез, без белән шундый күңелле булды. Миңа ошады. Дөресен әйткәндә, бераз дулкынландылар, шундый, ничек дип әйтәм, бик яхшы каршыладылар. Теге матур итеп кычкырып, матур итеп үзебезчә сәламнәр әйтеп, инде фотографияларга төштеләр. Бу инде әлбәттә безгә көч дәрт бирә, куәт бирә. Һәм инде хәзер сәхнәгә зур әзерлек белән. Рәни, анда синең фанатларың килгән иде, җыелган иде бу махсус кызлар төркеме. Әйе, үзем дә аптырадым. Бик күп кызлар килгәннәр. Хәтта минем фотоларны төшереп чыгарып килгәннәр, плакат ясап. Бик миңа ошады. Бик рәхмәт. Кызыл келәм аша үтә ничек булды менә? Үзеңне хис иттеңме менә Оскар премиясе лауреаты? Әйе, хәтта интернетта яза башладылар инде. Имештер, татар эстрадасы да теге Оскарны кабатлый дип. Кабатлыйбыз, бөтен дөнья шуны кабатлый, дуслар. Лия, сәлам. Ничегрәк менә әлеге конкурста син җиңдең? Көткән идеңме үзең бу җиңү хакында? Мин ышанмаган идем җиңә алырмын диеп. Ну ничек соң менә бүгенге әлеге чарада шушындай кызыл келәм аша үтү сиңа? Бик ошады, бик зур рәхмәт. Дулкынландыгызмы? Әлбәттә. Булат, менә ничегрәк туңдыгызмы, ничек булды? Туңмадык, каттык. Ләкин беләсезме, анда килгән шул тамашачыларның көч энергиясе безгә шулай ук җылы биреп торды. Аларның елмаю йөзләре күктә булмаган кояшны алыштырды безгә. Һәм инде телевизор каршында утыручы тамашачыларның да менә зарыгып көтеп утырулары безгә көч дәрт биреп тора. Сез молодцы. Карагыз, сез беренче булып күрергә тиеш бу тамашаны. Бу әле беренче тапкыр. Хөрмәтле дуслар, ел вакыйгасы башланырга инде санаулы мизгелләр калып бара. Инде күргәнегезчә, халык әкренләп пирамида күңел ачу үзәгенә җыела. Һәм инде без алардан хәзер сорашырбыз, нинди кайфлар һәм нинди өметләр белән килгәннәр икән бүгенге чарага. Мәскәүдә башкаларда шушындый премиялары йөз булып тора, төрле музыкаль каналларның. Менә быел беренче тапкыр татар эстрадасында шундый чара менә. Ничегрәк нәрсәләр өмет итәсез, нәрсәләр көтәсез? Бик әйбәт, күптән вакыт инде. Мин әле хәтта үзем уйлап тордым, әллә мен әйтәм, үзем тәкъдим итим икән шундый чара уздырырга дип. Чөнки безнең җырчыларыбыз күп, талантларыбыз күп. Олы яшьтәге җырчыларыбыз да, уртак улы җырчыларыбыз да, яшьләребез дә бик күп хәзер бихисап. Шуңа күрә аларның иңнәрен тагын бер тапкыр күреп, аларның шуның кадәр талантлы булулары шатлану үзе ул бик зур нәрсә дип әйтәсем килә. Һәм инде мөмкин булса, аларны тагын да теге киңрәк итеп, матуррак итеп, бөтен республика гына түгел, башка регионнарга да, илләргә дә күрсәтү бик әйбәт булыр иде. Мин бик шат бүген менә шундый мероприятие үткәргәнгә. Бәлки бүген бик күп йолдызлар күренер. Бармаса менә махсус сез кайгырып җан атып утыра торган җырчылар.
Бар. Так, кімдер бізге Ландыш. Ландыш Нигмаджанова. Фирдус Тимаев. Радик Юлиякшин. Радик Юлиякшинны бик нык яратабыз. Сез әзерме менә 5 сәгать дәвамында бер сулышта алмыйча әлеге концерт әлеге тамашаны карарга? Конечно, әзер. Шуның өчен килдек монда. Нәрсә көтәсез менә әлеге премияда? Моны күпләр әйтәләр, татар эстрадасының Оскары дип әйтәләр. Ну, менә карарбыз. Менә бик күп реклама иде, күп күрсәткәнегез. Но белмим шундый менә без бит бик күп нәрсә күргән кешеләр. Ожиданиебез бик зур. Пока әйтә алмыйм нәрсә була дип. Ну, китәбез инде. Потому что татар җыры, TMTV, Кримсен каналыгызны карыйм. Сез шундый менә профессионал Мәскәүдә дә концертларны бик әйбәт итеп ясыйсы, әзерлисез, режиссер эше буенча сценаристларыгыз сезнең әйбәт менә карарбыз инде бүген. Пока ну көтеп торабыз. Менә чит илләрнең борынына шиертә алырбызмы икән? Ансы инде оештыручылардан тора. Теге шиертү бук булмаса да, ләкин бурыннарына ырынып җибәрәбез дигән фикердә торам. Алсу безнең махсус шәхси хат менә конкурсында җиңүче һәм аның мөмкинлеге бар бүген сәхнә артына чыгып җырчылар белән фотога төшәргә, аралашырга. Алсу ни өчен әлеге менә конкурста катнашырга булдың? Көткән идең үзеңнең җиңү турында? Уйламаган. Кызык булды. Кызыксындым инде. Сөендегезме, гаиләгез белән нинди чара, нинди вакыйга? Шок идем. Бик тә көтмәгәнем, но көтмәгәнем дә. Шатландым инде. Монда килүемә бик шатмын. Миңа бик хәзер әле үткән ике сәхнә артыннан бик тә кызык, әзерләнү әле бара. Артизан уже кешеләр керә башлар инде. Менә кемнәр белән фотога төшәргә инде махсус теге үзенең списокны төзеп куйдыңмы? Кем белән фотога төшәсең? Кемнән автограф алырга? Мин теләгем инде Радик Юлиякшин, Гүзәлия, Ансу, Лия Шамсина, Айдар Галимов, Халида Бигичева һәм тагын башка йолдызлардан инде. Әйе. Аңлашылды. Киләм. Алып килдеңме? Әйе, нигә алай иртә? Без бит башка вакытта сөйләшкән идек. Өстән приказ. Гарантиялар юк, риск бик зур. Безнең эш һәрвакыт риск. Соңлама. Син сул яктан каршы аласың, мин уң яктан. Кызлар, сез үз эшегезне беләсез. Иң мөһиме соңламаска. Сәгатьләрегезне төзәтеп куйыгыз. 5-тә башлыйбыз. Ә мин нишлим? Синең вакытыңда килеп җитәр әле. Кайчан? 2 апрель. Без өлгермәячәкбез. Артка юллар юк. Без тилеләр. Ярар. Беренче тапкыр гына түгел бит инде. Алло. Әйе миндә. Өлгерәм. Өлгерәм дидем бит инде, димәк өлгерәм. Артында кыйрып, урында очрашабыз. Юк, бик куркыныч. Барысы да килеп чыгачак. Ничек кенә булса да безгә моны бәреп эшләргә кирәк. Сен айту җиңел, син бер үзең. Ә минем әле монда ләйсәң дә куркынышы бар. Мин бу көнне
синең белән каршы алырмын дип уйламаган идем. Минем өчен бу зур хөрмәт. Минем өчен дә. Жаным борчылма. Сен булдырасың. Мен сиңа ышанам. Нигә алай узак? Көтелмәгән вакыйгалар барлыкка килде. Айсығысты yok, кім бара? Сен барасың ма? Барам. Yok, сен башта 10 килограммаңны yok, аннан соң барам деп тұрырсың. Мен булай булыр дип уйламаган идем. Шақыр. Сен уйлап әйтәсеңме соң? Башка вариантлар юк. Алло, Мөнир. Синең ярдәмең кирәк. Тирә-якта лазерлар. Кейс минем кулда. Хәзер киләм дип. Хәерле кич Казан, хәерле кич Пирамида. Вакыт җитте. Бер кулыңны карыйм дускай гомер юлың. Син юлларымда. Багып кына хисләр булмый сөю кирәк. Син җанымда да. Күкләрдә йолдызлар кавыша диләр. Шул язмыш була. Ихлас итеп сөюеңне каян белим. Йөрәгемне тыңла. Бормалы сырлы, әй бормалы. Мәхәббәтнең юллары очраштыра да, кавыштыра. Насыйп булган ярларны. Безгә эләккән икән, бик шатмын. Чыннан да без аны үзебезнең музеебызга куячакбыз һәм шулай дип язып куячакбыз. Без TMTV премиясын беренче алучылар дип. Бу беренче булу ничегрәк сезнең өчен? Беренче булу чыннан да дулкынландыра. Һәрвакыт әйтәләр бит инде. Башлап җибәргә авыр диләр. Узак уйладыгызмы бу образлар хакында? Бу программада уйланган әйбер бу ел давырында уйланган һәм бүген ул сәхнәгә инде тулысынча ничек куелырга тиеш, шушындый күзлектән күренде инде халыкка. Мин бит сине язышым дип уйладым. Серле күзләреңне карап тумадым. Меннәр арасыннан сине сайладым. Ашыкканмын ахры күрәсең, син тик минең түгел икәнсең. Вакытлыча гына наз бүләк иткәнсең. Искә төшә бергә булган вакытлар. Иң күңелле, иң бәхетле минутлар. Әйләнеп кайтмаслар инде ул чаклар. Серләрен очрып җибәрәм. Бергә булмаганы яхшы беләм. Тик һаман да үзем син дип өзгәләнәм. Бу минем гомеремдә беренче премия. Менә күреп торасыз, куллар һаман да дерелди. Мин бик каушыйм, һаман да дулкынланам. Бу минем өчен бик зур бүләк. Моны инде өйнең иң югары, иң дәрәҗәле урынына алып кайтып урнаштырасыз. Әйе, әлбәттә, ала бирсә. Яратмадым бүтән берәүне дә. Яратмам да инде күрәсең. Күз алдыма бәхетләрем булыр. Тик син генә барып киләсең. Хәбәрләрен юк шул сәламеңдә.
йөрәгемә Нишләвең бу иркәм нишләвең Янмас иде йөрәк янмас иде Сөям дигән сүзең булмаса Янмас иде йөрәк янмас иде Сагышларым сүнеп югалса Yanmaz idi yürek, yanmaz idi Söyürlerden güngel tuyalsa Yanmaz idi yürek, yanmaz idi Bir yalgızı eğer bulalsa Үсеш все-таки яңа әйбер бит инде ул гел үсешкә омтылачак барыбер. Но ничектер менә астан карап утырдым, кызык. Минем өчен кызык. Егетләр өчен шул тоже кызык дип уйлыйм. Ниндер бер стимул бирә торган фестиваль дип әйтикме соң инде. Демәк инде киләсе елларга тагын яңа көчләр туплап, яңа җырлар белән шушы чарада катнашу өчен чираттагы сезгә бер биеклек булып торачак. Биеклек көрәш дә нәтиҗә шундый бер цель дип әйтикме соң инде. Ясаң аңла Утқағына салма Бүлмә бәғрем жанның яртыға Ясаң аңла Утқағына салма Бүлмә бәғрем жанның яртыға Мені Şağla nurga yaktığa Mine tutmadan Yaş izlep aram Şağla nurga yaktığa Дина бабна, сезне ел Рингтон номинациясында быел җиңүче дип булган иттеләр. Менә сезнең өчен ничегрәк әлеге шушы TMTV музыкаль премиясе лауреаты булу? TMTV компаниясы абруе үсен, ныгысын, имиджи үсен, аудиториялары күбрәк аларның булсын. Менә бүген шактый шундый яшьләрчә заманча формат, менә ничегрәк менә карап торышка, ничегрәк менә бу шушы эштә катнашу. Бүген бәйрәм бит. Рәхәт, алай бер дә кыенлык кичермәйм бүген. Шуңа күрә барсы да яхшы. Эльмира, менә Россия эстрадасында бит инде күптән шушындый музыкаль каналлар премиясе бар. Менә Татарстанда, татар эстрадасында беренче тапкыр үтә. Менә гомумән ничегрәк менә читтән караганда тартамы шушы Мәскәү дәрәҗәсенә дип әйтик әлеге мероприятие, әлеге чара? Беләсезме, минем өчен безнең Татарстан эстрадасы, безнең бик матур җырларыбыз ул икенче дәрәҗәдә. Ул Мәскәү белән теге чагыштырып дөрес булмас дип уйлыйм. Шуңа күрә безнең татар җырларында нинди моң, нинди матурлык, нинди мелизматика бар. Шуңа күрә ул минем өчен икенче дәрәҗәдә. Менә ничегрәк күрәсең син шушындый менә әлеге премияның киләчәген бу татар эстрадасында үсешкә китерерме, конкуренция булдырырмы? Әлбәттә конкуренция булыр, ул кирәк тә, чөнки һәрбер артистка конкуренция ул бит теге, менә миндә иң яхшы җыр булыр ала бирсә, минем иң яхшы клип булыр. Шуңа күрә конкуренция бик кирәк. Бәлки тамашачыларга менә инде киләсе елда сине кайбер шушы җиңүчеләр арасында, бәлки номинантлар арасында күрергә насыйп булырмы? Кем белгән, әлбәттә мөмкин булырдыр дип уйлыйм. Şakılak min uzatam İsen sağ yür süyüklüm dip kallam Seni öten bir üzüm Derezden alımı kuzum Sağatsın seni kaytmıysın kaman Seni kayda maturum Unuttum meni varlığın Sağınmıysın ahırası seni mine Meni hislerge şuna Yalğızımı yatam tuğa Yaratam şu zıt meni sine Bu yıl benim için bik uңышлы ел булды. Һәм инде моның өчен мин
үземнең якыннарыма, шулай ук TMTV каналына, Барс Медиа компаниясына бик бурычлымын. Рәхмәт менә шулай минем иҗатымны күреп алып, менә шулай чакырганнар өчен, премиялар өчен. Һәм инде әлеге чаралар һаман булып торсын иде. TMTV каналы озын гомерле булсын, шушындый матур чаралар үткәрелеп торсын ел сайын. Чөнки бу инде безгә артистларга да үсәр өчен дә, халыкка күренер өчен дә бер шанс дип әйтәсе килә. Мөмкинлек халык белән элемтәдә тору өчен һәрвакытта бик зур рәхмәт. Йолдызларның исәбе юк, кояш ул бер генә. Рәхмәт яусын булганыңа, эзләп сөюләреңә. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юк, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юк, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй җанашым. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юк, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юк, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй җанашым. Сөюемне эзләп юлга чыктым, мин басмаган сукмак калмады. Күп җирләргә алып барды юллар, бары сиңа алып бармады. Барган саен узына бара, күпме юллар инде урадым. Барып җитмәс юллар булмый диләр, сиңа барып җитеп булмады. Барган саен узына бара, күпме юллар инде урадым. Барып җитмәс юллар булмый диләр, сиңа барып җитеп булмады. Хәзер инде җырчыларның әйтик премиялары артканнан арта бара. Менә мондый статуэткалар күбәйгәннән күбәя бара. Ничек сөенәсеңме мондый вакыйгага? Әлбәттә сөенәм, бу бит инде зур бәйрәм. Кем әйтмешчә, менә татар халкының тагын җыйнашып, шайтырып күрешеп, бер-берсе белән аралашып торуы, һәм инде безнең милләтебезнең, һәм инде телебезнең үлмәүдер дип аңлыйм моны. Юкка чыкмауы дип әйтәләсем килә. Ничегрәк уйлыйсың, менә бүгенге көндә бит инде бар шушындый безнең рус эстрадасының музыкаль каналлары, әйме? Без аларның менә бүген борына шиертә алдыкмы монда? Борына шиертәләбез, ләкин инде алар күп еллар эшләр. Әле безнең әле башлап кына килешебез. Без әле тагын да яңартып, Алла бирсә, тагын да шомартып эшләячәкбез. Впервые в истории проходит подобное мероприятие, да? Как вы оцениваете со стороны? Мне кажется, что каждый из тех, кто сидит сегодня в зале, гордится Республикой Татарстан и в Казани, в частности, потому что действительно уровень для татарской молодежной телевизионной премии действительно очень высокий. И приятно, что даже моя дочь танцует под каждую песню и видит, насколько горящие глаза и со сцены у артистов, и, конечно, в зале у зрителей. Ну, не возникло ли у вас желание, может, на следующий год как-то подготовиться, записать песню, стать одним из номинантов канала ТНТВ? Если честно, я смотрела сегодня и думала, Мунир, ну мы с ним просто друзья, и я говорю, о, Мунир здесь, значит, ладно, хорошо, Ирке тоже тут, ладно, понятно. Но на самом деле я с радостью, если бы у группы Мураками появилась неожиданно татарская песня, могу по секрету сказать, что одна-то есть, но, скажем так, мой уровень татарского не настолько хорош, чтобы я пела без произношения. И хочется, чтобы все-таки это было по-настоящему, по-татарски, а не так, знаете, когда поет и сразу чувствуется, что человек коряво знает татарский язык.
Ну, впереди еще целый год, мне кажется, можно и татарской тянуть, и песню записать. Можно, конечно, но для этого нужно очень много времени и сил. Не знаю, если получится, почему нет. Canım, sen bulmasan yine bulalımamın. Yüzlerine bağlı, kullarıma alıp padişahım bula olmamın. Canım, min bulmasam sen de bulalmasın. Bılbıl kuşlar bulup, dinlerime bulup, munglu jırlar suza olmasın. Sebetsiz yine yaşam bulmayı, vurma anın yolları. Vurma yollar gider değil, kışlı mehabbetinin kulları. Моңға күмелгән, назга, дәрткә күмелгән кичәдә катнашу монда дулкынмыйча мөмкин түгел әйтеп. Искиткеч. Шундый күңелле бөтен кешенең йөзендә бәйрәм, бөтен яз, кеше язлыгы сизелә. яз, менә бәйрәмдә яз, урамда яз. Шундый матур кичә, шундый матур вакыйга бик рәхәт катнашасы. Менә гомумән елдан ел татар эстрадасында яңадан яңа премиялар, яңадан яңа бүләкләр, яңадан яңа төрле конкурслар барлыкка килә. Менә шул нисбәттән менә бу ничегрәк? Бу үсешкә китерәме сезнеңчә эстраданы? Әйе, бу бигрәк тә монда яңа алымнар күп кулланылган. Без әле мондый кече проектны Россия, Мәскәү сәхнәләрендә генә күрәдер идек. Хәзер инде менә үзебездә чын мәгънәсендә көчле бәйрәм бара, көчле бик дәрәҗәдә оештырылган бәйрәм. Татар милләтен күтәрүнең тагын бер адымы булды бу. Бик зур рәхмәт. Бик бер зур тармагы. Радио инде менә син бер ара шул хәтле татар шоу бизнесын шаулаткан идең, Мәскәүгә китәм, Мәскәүдә алып баручы булам дип. Ләкин син TMTV каналында менә хәзер алып барасың мега крутой хит-парад. Менә ничегрәк булды аның тарихы, ничегрәк калырга булдың шушы безнең TMTV каналында? TMTV-да Аллаһка шөкер эшләдем, эшләячәкмен һәм алга да эшләргә планнар бар. Команда бик көчле. Инде ничек килеп эләктем бу каналга? Әлбәттә, видеода барлык тамашачылар күргәндер дип өметләнеп карам. İstemsiz. Selam. Otur. Dokumentlarını aldın mı? Әйе. Нәрсә уйлыйсың? Беренчедән шикләнәм. Икенчедән берничә соравым бар. Сора. Атнасына ничә кеше? 10. Алар нинди принцип буенча китәчәк? Онысы синең проблема түгел. Миңа уйларга кирәк. Уйла. Вакыт китте. Әгәр без синдә потенциал күрмәсәк, мондай тәкъдим ясамас идек. Телеканалның мөһим хит-парады. 10 иң яхшы артист. Һәм син. Менә контракт. Риза булсаң, имзаңны куй. Нәрсә диярсең? Мин риза. Яхшы, синең белән элемтәгә керерләр. Әлегә әзерлән. Хөрмәтле дуслар, TMTV премиясының тагын бер үзенчәлекле ягы җырчылар менә шулай аста тезешеп утырган, алар үзләренең номинациялары менә шушында көтә. Хәзер без алардан сораячакбыз, ничегрәк икән ул астан сәхнәгә карап утыру. Менә мин бик шулчаклы шатмын. Менә без татарлар горлана алабыз. Менә бик миңа ошый профессионал уровень орышчарак була инде шундый формат, бик шундый кирәкле формат. Өстәл артында утырып концерт караган юк иде әле. Бу татар җырынан да аерылып тора. Һәм инде анда бит ничек була? Җырлыйсың, номинацияны признау аласың, бит. Статуэтка. Монда ничектер үзенчәлекле эшләнелгән шундый. Миңа бик ошый. Минем уйлавымча, менә шушы проект ортабанда кирип китәр кебек. Кар казларына иярәт кире бай яннарына назыга мәхрүм ялгыз җаным килмерә назларына аксусатым назларына суга сагам килдәй юк бер кешем бу дөньяда назлы гөлүче синдәй. Менә
ел сайын инде татар җирендә башка музыкаль конкурсларда да үзеңнең шушындый зауыклы киемнәрең белән шаккаттырасың. Быел монда ничек махсус әзерлек булдымы бу синең ничегрәк? Бик махсус әзерлек булды дип әйтсәм дә, махсус моның өчен генә дип әйтә алмыйм. Әлбәттә, бу күлмәкне мин бүген киергә дә тиеш түгел идем. Чөнки бу премияга мин башка төрле күлмәк тиктергән идем. Заказ биреп, тик әз-мәз генә репетиция вакытында конкурентларның күлмәкләрен күреп алып, тиз генә бу күлмәкне киергә уйладым. Чөнки теге күлмәгем монарга караганда әз генә ничек гадиерәк дип әйтим. Син бүген менә алып баручы ролендә дагын чыктың. Фирдүсне алып бардыгыз, әйме? Ничегрәк монда сиңа әлеге рольдә чыгыш ясау? Кем белән, башка кешеләр белән алып барсам, әле башка төрле җавап бирер идем. Тик инде Фирдүс белән почти якташ белән алып баргач, икебез дә мишәр булгач, керәсе дә килмәде сәхнәдән, шул хәле күңеле булды аның белән. TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип номинациясе. Илназ Гарипов, Эй чабабыз. Илгәрәй, пар булсын дөньялары. Илшат Сафин, Ак Идел буйлары. Так, миңа клип кирәк. Сценарийны мин үзем яздым. Бу клипта булырга тиеш. Мистика, фантастика, әлбәттә романтика. Барса булырга тиеш. Шикарно, богато. Һәм иң мөһиме мин. Бу клипта барса миңа карап торырга тиеш. Аңлашылды? Көріп тұрасыңыз достар, TMTV Production командасы ул шын профессионалдар түсірген клип бар. Татар эстрадасының ең яқты йылдызларны TMTV Production'да түсірді. Сыйфатлы, эчтәлекле, бөтен яктан уйланып пешерелгән клиплар инде моның турында бөтенегез беләсездер. Менә бүгенгесе безнең әйтәләр беренче белен комам дигән сүз бигрәк туры килми. Менә беренче тапкыр TMTV-ның шундый матур бәйрәме. TMTV-ның әйе, TMTV-ның хафыйдыгыз. Менә ышанып та бетеп булмый, әле күреп тә җитеп булмый. Мин зур уңышлар TMTV-га телимен. Һәм дә ышанамын, тагы матур булачагын. Бүген бигрәк искиткеч бәйрәм. Фирдүс, менә инде син бүген кызыл киләм аша үттең. Инде шушы Оскар формасында чыгып, шушы статуэткаларны алдың. Ничек менә хәзер финальный кульминацион момент? Инде хәзер сәхнәгә чыгып җырлыйсы гына калды. Ләкин концерт бик озонга китте. Инде тавышлар утырып бетмәсә ярар иде инде. Теге тамашачының өметләрен әлбәттә акларга да кирәк. Алар әгәр дә кабатланмас тавыш дигән исем биргәннәр икән, шушы номинация җиңүче итеп мине күргәннәр икән, әле акларга һәм монда зур җаваплылык тора менә минем өстә. Мәгариф комитеты әгъзасы, Татар федераль милли мәдәни автономия рәисе Гыйлметдинов Илдар Ирегулын чакырабыз. Безнең яшьләребез талантлы, шуның кадәр матур итеп сәхнәдә үзләрен талар, менә иртәгә үк алар белән ниндер кино төшерер идем. Шуның кадәр артистизм да зур, бик зур рәхмәт. Шундый яшь талантларыбыз һәм шундый бийек даһи җырчыларыбыз булганда, безнең татар җыры яшисәк. Татар җырына бик зур рәхмәт. Сезгә TMTV-га бик зур рәхмәт. Рәхмәт, конвертны ачмасагыз да була инде мондый сүзләрдән соң. Гүзәл Әхмәтова. Вишле куям TMTV каналына, вишле куям бүген Барс Медиа компаниясына бик зур эш башкарганнар. Һәм инде шул хәтлек барлык җырчыларны җыеп, шундый матур халыкка бәйрәм оештырулары. Менә белмим инде. Менә җырчылар саны шактый күп. Рәхмәткә генә лаек булалар. Җырчылар саны шактый күп. Менә шушы бер Казанга ничек сыйышып беттегез менә бүген көн дәвамында? Сыйышабыз инде, но иң рәхәте миңа, мин Башкортстаннан бер үзем бит йөрим. Миңа җиңелрәк. Рөстәм Зөфәр гафу итегез, Нәфкат Нигъмәтуллин. Татарстанның халык артисты Нәфкат Нигъмәтуллин. Театраль пауза белән.
рахмат сізге. Зор рахмат. Нәфқат Иматуллины құттықтаймыз, шын көңілді. Менә бүген син төрле рольләрдә булдың, алып та бардың, җырладың да, залда да утырып карадың. Кайсы сиңа авыррак булды? Алып бару. Шығып жырлау бит инде без һәр көнне җырлыйбыз концертларда. Шығып утырдым, рәхәт, ләззәт алып утырдым. Алып бару шуннан да мондый элитный, шуннан да һәм беренче тапкыр оештырылган концертны алып бару бу шуннан да бик зур эш. Менә әле хәзер карап утырам. Безнең эшләгән эшкә бәя бирделәр. Менә гастрольләр белән Рикардсменга чыктым бит инде мин. Шуннан да эшкә бәя бирә белгәч, шуны күрә белгәч, шуннан да менә күңелләр тулган ничектер. ТМТВ каналында җырлау тапшыруы да бар. Менә бу тапшыруга син ничегрәк карыйсың? Беренчедән үземне дә сынадым. Башка яктан да сынап карыйсы килде. Башка яктан да ТВ каналында күрсәттем. Һәм яшьләрне дә шушы җырлаукыга чакырдым. Мин уйлыйм, миндә катнашкан яшьләр, яшь кызлар, егетләр канәгатьтер дип уйлыйм. Киттек, Сәлам дуслар, сезнең белән эфирдан тыш рубрикасы. Һәм без бүген җырлау тапшыру ничек төшерелә икәнен ачыклаячакбыз. Дуслар, әйдәгез менә монда безнең режиссер Лилия Кадырова. Лилия, сәлам. Җырлау турында бер-ике сүз сөйләп кит әле. Менә ярты сәгатьтән үзең беләсең мотор, име? Әйдә соңрак. Администратор кайда Фирдүс шалтыратыгыз Фирдүскә? Дуслар, менә монда барысы да җитди, 1 минутта вакытлары юк аларның. Фирдүс, тота, бер-ике сүз әйтеп кит әле безгә дә. Эй, брат, күрәселәр бар әле монда. Сезгә монда ярамый. Мин монда марафет наводить итәм. Дуслар, бу бүлмәдә бик тик кеше тора. Телеканалның директоры Тимур Гусманович. Без аның янына бармыйбыз, чөнки мин куркам. Микрофон Камера, мотор, китте! Сәлам дуслар, братна үтеп тә китте. Сезнең белән тапшыруда җырлау тапшыру. Һәм алып барышты бит Фирдүс Җамалов. Дуслар, режиссер разбираться итәргә китте. Бик авыр булды Нияз, чөнки мин гомумән минем елларга карата фобия иде. Бүген миңа елларны биргәч, мин 1-2 сәгать утырып еладым. Башта аннан соң кулыма ала алмадым. Гомумән мин еллардан куркам. Шуңа күрә бу минем өчен бик авыр булды. Без бер-беребезне аңладык буга инде хәзергә. Бик дуслашып бетмәдек буга инде. Ни враги диясем килә. Бәләкәйрәк еланнар, алар хәтәррәк әле. Бер чагылсалар, без бу елан белән уртак тел таптык. Бу минем туганым кебек, хәзер бер туганым кебек. Исеме ничек? Еланыңмы? Белмим, сорап та тормадым. Мин аны сизәм. Безнең уртаклык. Курыкмыйм.
Менимче бик матур бәйрәм, сәхнә шундый матур, җылы кабул итәләр, номерлар шундый матур уйланылган, режиссерга бик зур рәхмәт. Минем өчен бу бик зур бәйрәм. Kütüplerle alasın, şoklanıpla kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beylemin. Tuğan günün bulekler, kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan günün bulekler, kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Bizning yana Munir Rahmayev, Munir әле ул TMTV каналында яшьлек Тавышы деген тапшырды алып барам. Мөнир, менә син бүген төрле образларда чыктың. Ничек өлгөрдең шул тиз арада киенергә, алышынырга? Бу тапшыруда мен бик яратам. Тапшыруны яратам. Шуңа күрә без атна сайын төшерәбез. Бу тапшыруны төрле образларда бүген күрдегез инде. Менә үзеңне чыгасы килмәдеңме соң? Ул алып баручыларны куып кертеп бер үзеңә генә. Юк инде. Без бит инде бергә, без бит команда. Шуңа күрә һәрбер артистларны һәм инде минем дусларымны һәм инде biz indi birga ishlaymiz. Olib borishlarini qatlaymiz shunday bayram bilan. Bugun bayram, bugun TMTV premiyasi. Allohga shukr, jingdim. Eng yaxshi qutlov nominatsiyasida, qutlovchilar nominatsiyasida jingdim. Mana shu ko'ra ham endi har bir tomoshachiga rahmat bek zo'r. Rahmat kishilarga kelganlari uchun. Әйдәгез, узакка сузмыйча кем икәнен белик. Һәм ул Радик Юлякшин. Шундый уровеньга ету, минем уйламча ул наконец-то без шундый уровеньга барып еттик һәм инде мин бик шатмын. Безнең шундый текә шоу-бизнес булган өчен. Сихри нурлар сибеп, шәшәк алта шәшкә таңнарда. Сафташлары белән гүя насыләшә дөньяга. Җирдәге бар гашыйкларга бәхет телиләр төсле. Аклилия шәшәкләре мәхәббәтнең билгесе. Хуш исле назлы гөлләр, лилияләр сезгә бәхет телиләр. Аерылмасын яраткан йөрәкләр, ихлас булсын сөюләр. Ел артисты номинациясы җиңүчесен игълан итәр өчен сәхнәгә Татар радиосы радиостанциялар шелтәре директоры Гараева Динә Марат кызын чакырабыз. Айдар Галимов. Куа гомер вакыт куа. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Кетсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Менә бүген TMTV каналы Татар эстрадасында яңадан бер сукмак салды дип әйтсәк була. Менә сез ничегрәк бәялисез моны? Сукмакның башы бик матур гына. Сукмакның башы шундый ниндер югары гына планкадан башлана. Шуңа күрә шул планканы тотырга һәм тагын да югарырак үрләргә туры киләчәктә. Миңа калса бик кызыклы гына, үзенчәлекле генә бер проект һәм номинантлар. Минем өчен мәсәлән бик кадерле бүләк дип әйтер идем, чөнки барыбер 25 ел артта, шушы еллардан соң да шул ел артисты дигән исемне алу ул бик кадерле дә, бик кыйммәтле дә һәм бик зур дәрәҗә, бер яктан дәрәҗә, икенче яктан зур җаваплылык. Шул җаваплылыкны акларга көч булсын инде киләчәктә. Көч һәм
дәрттә булсын, эмоциялар булсын, сәламәтлек булсын. Менә форматы сезнең өчен ничегрәк? Форматы бик кызыклы дип әйтер идем. Мин әйтәм бит, әле бу беренче кемдер эзләр һәм табыр ниндер җитешсезлек якларын ансыз да булмый, яңгылышмый, бер нәрсә эшләмәгән кешегә яңгылышмый. Шул ниндер нәтиҗәләр ясап, алга атларга, киләчәктә тагында ныклы адымнар белән шушы проект атласын дигән өметтә калам. Мин бу компанияга Барс Медиа компаниясына чын күңелдән рәхмәт әйтәм. Ни өчен дисәгез, бөтен халкыбызның, милләтебезнең җырлый торган кызларын, җегетләрен халыкка күтәрү өстендә бик нык эш алып баралар. Шуңа күрә минем аларга рәхмәтем зур. Инде өлкән яшьтә булуыма карамастан бер концертлардан чакырмыйлар, калдырмыйлар. Мин аларга рәхмәтлемен. Yazardan atırmı yazmış Güzlü ciller sayşağı iseler Gerçi gütüne ışanmamış Sin dünyada yaşidiyseler Sin dünyada yaşi Sin dünyada yaşi Sin dünyada yaşidiyseler Sin dünyada yaşi Sin dünyada yaşi Sin dünyada yaşidiyseler Ничегрәк сезгә әлеге бүгенге тамаша ничегрәк әлеге шушы Голливуд формасында үткәрелгән TMTV премиясе? Беренчедән мин бик шатмын, милләтебез өчен тагын бер матур фестиваль чара туып килде бүген. Беренче көн дәбигенә әле ул озын гомерле булсын. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең тамашачыларыбызга. Чагыштырмакча бик узак бара бу чара, әмма күңелле, бик матур, рәхәт. Әлбәттә инде шундый пирамида алуы күңелсез булырга мөмкинме соң? Дәвамлы булсын. Бу бәйрәмебез безнең уртак халкыбызның да, җырчыларның да. Шуңа күрә мин әле ышанам, алдагы елларда да катнашырга насип булса иде. Рәхмәт, рәхмәт Барс Медиага, рәхмәт халкыбызга, тамашачыбызга. Үз телебездә, мин һаман әйтәм, сөйләшеп, үз телебездә, туган телебездә җырлашып, бер-беребезнең кадерен белеп, тыныч, матур тормышларда яшәргә насип булса иде, дуслар. Sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşidiyseler. Sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşidiyseler. Sin dünyada yaşidiyseler. Sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşidiyseler. Sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşidiyseler. Hürmetli dostlar, TMTV kanalının indi muzikal премияның танасы шуның белән ахырына якынлаша. Бүгенге концертта 100дән артык җырчы катнашты. Шуларның нибашы 45-е генә үзләренең сыннарын алып өйләренә кайтып китәчәк. Инде бу башланган сукмакны һичшиксез изге булыр дип ышанып калабыз. TMTV каналында калыгыз һәм безне карагыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.